Башкортстан Республикасынан Шишмә районунан җыелган авыллардан килгән менә безнең шул кадәр хөрмәтле барысы да дингә табынып, дин белән үзләренең тормышларын төзегән кешеләр килделәр монда. Җаныбыз, тәнебез белән шатланып, рәхәтләнеп килдек үзебезнең якын кешеләр Татарстанга. Менә шул Татарстанга килеп кергәннең соңында шул кадәр рәхәт булып китте, чөнки сез безне үзегезнең көн җәмсез булса да, яңгырлы булса да, җылылыгыз белән матур иттереп безне каршы алдыгыз. Ә менә бу мәчеткә килгәннең соңында инде без яңадан үзебезне яңа туган кеше кебек иттек, хис иттек. Нинди мәрхәмәтле, нинди изге, нинди яхшы эш эшләпсез кешеләргә ярдәм итәсез. Бу бит бөтен җирдә дә була торган хәл түгел. Ярдәм мәчетенә шушы килеп, мин әйтәсем килә инде, күрдек, безнең халык, мөселман халкы үзенең өчен генә түгел, башка халыклар өчен дә нинди зур изге эш эшли. Чынлап та әгәр дә уйлап карасаң, бу гарип кешеләр, гарип балалар, яки үзенең фаҗига аша үткән кешеләр менә шунда килеп ярдәм алып, үзләрен дөньяга кирәкле кеше иттереп санап, үзләренең семьяларына кайтып, аларның яңадан дөнья көткәннәренә без hiç şiksiz ikilənmiybiz, şunarga biz dəlilbiz. Менә siz bizgə şuşunu күрсәттегез, siz bizgə bugün күзебезне тагын bir мәртәбә ачтыгыз. Сезнең киләчәктә эшегездә, хезмәтегездә, шул кадәр батыр эшегездә дип әйтәсем килә кешегә ярдәмлек. Бу хәтта безнең халык өчен генә түгел, башка милләт халыкларында без әле күрдек монда киләләр икән, башка илләрдән дә киләләр икән. Менә нинди зур изге эш эшләнә. Без әйтәбез сезгә, бөтен мөселман халкы исеменнән генә түгел, Башкортстан халкы исеменнән сезгә үзебезнең рәхмәтебезне чын күңелдән, ачык йөз белән yüzügüzгә туры карап рәхмәт әйтәбез килә. Сезгә Ходай шушы исәнлегегезне биреп, шушы мәрхәмәтлегегезне эшләп, тагын зур уңышларга ирешергә язсын. Инде амин, шушылай булсын, илһам шушылай булсын. Шул хәтле ис китәрлек, менә без слез, нитеп карап булды сезнең эшләрне. Аллаһ Тәгалә сезгә гомерегезне озын кылсын. Менә күзле кешеләр эшләйме? Sütte bulmuşlar. Rahmet veriyorsun size. Kimler şunu uyuşturgan, kimler yardım etken şu bağlarına. Allah'dan gelgen siz Allah Teala kim cennetlerde bulunsun.